TV. Сәлем җәмәгать. Ниһаять, миңа да сезнең белән күрешергә насыйп булды. Эшләрне җайлаштырдым, концертлар сезонын инде ябып киләм. Шуңа күрә коллегаларның да яңалыкларын белергә булдым әле. Концертлар сезоны тәмамлангач, кем нәрсә эшләргә планлаштыра? Гомумән, нинди яңалыклары бар икән, шуларның барысы турында сезгә мин иркә сөйләрмен. Азакка сузмыйк, музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Бу атнада музыкаль каймак хит парадын Айгөл Рәхимова ачып җибәрә. Ашыгып юлларга чыкканда дип җырлаучы Айгөл җәйгә планнар кырырга ашыкмый. Концертлар сезоны бетсә дә, алда сабан туйлар көтә дип белдерде җырчы. Моңа өстәп Айгөл җәй көнне чит телдә җыр яздырып, аңа клип төшерергә уйлый икән. Сезгә ничектер шәхсән миңа бу идея ошый. Һәм шуңа күрә Айгөлгә уңышлар телим. Юлында ут булып янармын, теләгән кадерле яшәргә мин эзләп дәвалар табармын. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласын. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласын. Сагышлар тиз баса сыгылсаң, икәүләп читләшеп узарыбыз. Ялгышып абынып егылсак, булышып кулларны сузарбыз. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласын. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласын. Уйласак барысы җитәрлек, кайгылар буталып йөрмәсен. Бергәләп яшәү зур бәхет, өстәлдә шәмдәләр сүнмәсен. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласын. Ашыгып юлларга чыкканда, каршыда киртәләр булмасын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласын. Болай да яшибез оҗмакта, ни теләп дәгалар кыласын. Башкортстанда яшәп иҗат итүче яңа иҗади тандем Гүзәл Әхмәтова белән Илшат Яппаров әле июньгә кадәр эшләячәк. Башкортстанда бит вакыт та икенчерәк. Шуңа аларның графиклары да
үзгә ахрысы. Көптән түгел Илшат белән Гүзәл Җаным дип исемләнгән җыр яздырган. Җыры булгач, клибы да кирәк дигәндәй, алар җәй көне клип төшерергә чамалый. Аннан сабан туйлар, төрле чаралар да бар дип санап китте алар. Гомумән әйткәндә, Яппаров белән Әхмәтованың җәйге яллары булмас кебек. Анысын инде үзләре карап бетерерләр. Ә мин сезгә аларның клипларын тәкъдим итәм. Kızara ufuktan koyaş çığa tügelme İsim kitip qarap duran önüm elle düşünme Sen şu koyaş nurıday bozun ürettin köngülümünün Senin için teksin ağına Koynar hisse yüreğiminin Yazmışım yolunda Bәхеткә yolu aşık Al çiçekleri tutup Bağrım karışım aşık Gipsin әлі дөп yürek Yürekке suyu kirek Üzülüp suyamı deyip Әйтәлі yürekemi tizerek Gipsin әлі дөп yürek Yürekке suyu kirek Üzülüp suyamı deyip Әйтәлі yürekemi tizerek Düşem degende bir su jite yürekке Nazlı jılsız dava yürek başıya mehabetke Gipsin әлі дөп yürek Yürekке suyu kirek Üzülüp suyamı deyip Әйтәлі yürekemi tizerek Yüreğinin ишігіні сөю Bir gün келіп шақыса Сен бақытлысың яшайсың Ұшар құштай талпынса Үзіп düşем дегенде Bir su жете yürekке Nazlı жылысыз дауа Yürek başıya mehabetke Gipsin әлі дөп yürek Yürekке suyu kirek Üzülüp suyamı deyip Әйтәлі yürekemi tizerek Gipsin әлі дөп yürek Yürekке suyu kirek Üzülüp suyamı deyip Әйтәлі yürekemi tizerek Мең тапкыр гафу үтенәм дип изгеләнүче Алина Даутова шулай ук ялларның ни икәнен белми. Яңа җырлар яздырасым, репертуар туплыйсым бар әле дижерче. Ләкин шулай да су кыенып, кызынып, рәхәтләнеп ял итәсе килүен дә белдерде.
Бәрәңге бақшасында шүп утағанда қызынып, аннан инешкә төшеп, су қиынасың, репертуарыңны уйларға да, жырларыңның сүзләрен ятларға да вакытың булыр, Алинә. Миннән сиңа киңәш шул. Мең тапкыр гафу үтенәм, синнән яратканы кешем, яшьлек юләрлеге белән сине югалткан өчен, гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Сөюдерләп янган җанда яңа хисләр тисүнде, башка ярата алмадым, бәхеткә юл эзләде. Гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Гомер буе эзләсәм дә синдә ярны тапмадым, юлларымда киртә булды сиңа биргән антларым. Ә 12-нче позицияда мин, Иркә. Минем инде эшемдәге тышымда. Инстаграмнан күреп торасыздыр. Әле күптән түгел генә гастрольләрем тамамланды. Хәзер мин бер аз гына булса да рәхәтләнеп гаиләм белән ял итәчәкмен. Ә калганнарын сөйләп тормыйм. Вакыты җиткәч күрерсез, ишетерсез, белерсез. Хит-парадны Чын Вәли җыры белән дәвам итәбез. Татар эстрадасының легендасы Хәмдинә Тимергалиева музыкаль каймакның 11-нче урынын яулый. Хәмдинә апа инде күптән үсентеләрен утырткан, бакчасындагы эшләргә керешергә тора. Күпләр бәлки белеп бетермидер. Хәмдинә апа җәй айларын шәһәр читендә урнашкан бакчасында уздыра. Андагы рәхәтлекне күрсәң, Иркә, ди ул. Мин дә югалып калмадым. Чакырсагыз, тоеп карармын дидем. Мин Хәмдинә ападан чакыру көтәм. Ә сез аның Дускайым җырын тыңлый торыгыз. Басып сайрар өчен кышлар сайлаган мактал көйрәк, сынауларда сынмас өчен иңен куя
сыйыр дус керек, сыр шишерлік даянырлық жанышлы дус керек. Бұл дүнияда ешер үшін арқа терер дус керек. Іздерімлі сайраттыра ал тирәкті құшылар кебек жырлатынай бірге яшигәне дуслары. Қанаттағы ұшмағаны бұлай екен құшларның, туғаннардан яқынырақ бұлай екен дусларның. Сіздер жылай менің үшін тек яқынсыз дусларым, жандарымнан артық көрем мен де сізді дусларым. Іздерімді сайраттыра ал тирәкті құшылар кебек жырлатынар бірге яшигәне дуслары. Музыкаль кайма хит парады алга таба дәвам итә. Һәм биредә безне Илмира Сөләйманова каршылый. Җырчының шулай гастрольләре тәмамланып килә. Иҗади эшләрдән бер аз гына тын алгач, Илмира фатирына да, бакчасына да ремонт ясарга тели икән. Башкалардан айырмалы буларак, Сөләйманов инде кайчан кайда ял итәсен дә уйлап куйган. Август айларында Грузияда булсагыз, караштырып йөрегез. Җырчы гаиләсе белән шунда ял итәчәк. Әлегә ул дусларыма җырын башкара. Карыйбыз. Каршы чыгып атын бәйләр достың булсын дигәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Бар дусларым сезнең белән бергә кичкән күргәннәр. Күңел түрләремдә урыны дусларыма, битсез ямь биреп торучы минем тормышларыма. Битсез ямь биреп торучы минем тормышларыма. Bir иске дус йөз яңаны алмаштырмас диләр бит. Кирдисәләр утка керем сыналган дусларым дип. Кирдисәләр утка керем сыналган дусларым дип. Күңел түрләремдә урыны дусларыма, битсез ямь биреп торучы минем тормышларыма. Битсез ямь биреп торучы минем тормышларыма. Кар яуса, тун кия, кыяш чыкса, башлыгын сала дигән кебек, Урал белән Азали Рәшитовлар гомумән планнар кырып яшәми. Вакыты җиткәч, ял көннәре чыкса, берәр җиргә барып кайтырбыз. Әлегә эшләр күп дип сөйләде Азалия. Сүзле Рәшитовлар Сандуга җыры белән музыкаль каймакның 9нчы урынын яулый.
белән түгел Рамил Әймәдинов Жан Гөлем дип исемләнгән җырына клип төшергән. Бик тиздән аның премьерасы булачак, дип белдерде җырчы. Әймәдиновны бу елның җәендә бик җитди вакыйга көтә. Ул консерваторияны тәмамлый. Имтиханнарны тапшырып, диплом аласым бар, диде Рамил. Рамилгә чын күңелдән уңышлар телим. Ә сезгә аның башкарында Кил син җырын тәкъдим итәм. Мәхәббәтемне таптым, мәхәббәтемне таптым, ярты дөньяны гиздем, аякларымны сизмим мин, яратканымны таптым, кайда басканымны сизмим, үз бәхетемне таптым. Кил, кил минем җаным, кил, кил бәгъркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгъркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгъркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгъркәем. Була! Гомер буе эзләдем, гомер буе эзләдем, эзләдем, эзләп таптым. Күзләремә бер карауда кабыздың сөю хисең, күзләреңә карадым да дәртләтең сөю хисең. Кил, кил минем җаным, кил, кил бәгъркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгъркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгъркәем, кил, кил минем җаным, кил, кил бәгъркәем. Җырчылар өчен концертлар сезне бетсә дә сабан туйлар сезне башлана дип сүзен башлады Илгәрәй. Җырчының җәй көне берничә төбәктә сабан туйда катнашасы бар икән. Шулай ук ул 8-9 яңа җыр өстендә эшләвен дә әйтте. Музыкаль каймакта катнашучы «Мин сине ятларга калдырмам» клибының дәвамын да төшерергә уйлый икән ул. Ә хәзер без сезнең белән аның беренче сериясын карап үтик. Күңелемә күңелең сүреле, Йөрмә минем артта, тиздән мин өйләнәм. Үзелгән көндә дә өмөтең, үзелгән көндә дә онытма дөньяда мине барын, мин сине яталарга калдырмам, өзелеп калмаса юллары. Моторым, Әу, теге кыз кем иде ул? борчылма җаным, мин сине беркемгә алмаштырмам. Син мине яталардан көнләмә, көнләүдән тулган зар, зар түгел. Син мине өчен бит бер генә, ятларга бирерлек яр түгел. Өмөтең үзелгән көндә дә онытма дөньяда мине барын, мин сине ятларга калдырмам, өзелеп калмаса юлларым. Бу елны тамашачыларга сольный концертын тәкъдим иткән Эльмира Калимуллина җәй көне яңа репертуар өстендә эшләргә уйлый. Тамашачылар мине күбрәк лирик җырчы итеп кабул итә.
Яңа сезонда biraz шақ қатырырға планыштырам дейді жерші. Эльмира шулай ук ял итү ягында карый, әлегә кая барасын гына уйламаган. Хайраның кайгыртучысы да, үзе өчен уйлаучысы да бар. Нәкъ менә шуңа күрә Эльмира "Мин сине Худайдан сорадым" дип җырлый да. Клибын карыйбыз. Хит-парадның 5-нче урынын яулаучы Ландыш Нигъмәтҗанова шулай ук сезон бетә дип ял итәргә ашыкмый. Минем әле эшләрем дә бар, туйлар, юбилейлар, аннары июнь айларында үз концертларымны да планлаштырам ди җырчы. Ландышның политикасы яхшы. Калган артистлар концертларын тамамлагач, бар тамашачыны үзенә җыярга теле булса кирәк. Я, Ландыш, уңышлар, концертыңны көтеп калабыз. Dünya матур дип шаң кагучы автор башкаручы Чәчкә музыкаль каймак хит-парадының 4-нче урынында. Дөрестән дә Чәчкәнең дөньясы матур. Ул сөекле хатын, яраткан әни, аның тугры тамашачысы бар. Бу дөньяны тагын да матурлатырга җырчыга бераз гына
ял җитеп бетми икән. Әле кая барасын белмибез, ләкин ныклап, күңел тойганчы ял итәргә кирәк, диде җырчы. Сихри дөнья, янда дуслар, туганнар, күктә кояш, җирдә чәчәк. Матур бит, матур дөньялар, дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Матурлыкта, туганлыкта безнең көч, сез дөньяны бизәүчеләр, без дөньяны гизүчеләр. Дөнья матур, сез булганга. Дөнья матур, без булганга. Казан белән Мәскәү арасында тыз-быз йөгерүче Айрат Сафин өчен яллар әле ерак офыкта. Мәскәүдә җәй инде күптән башланды. Бездә бу ел кар да яумады бит. Шуңа җәйне көтеп тормый гына ял иттек. Хәзер эшләргә инде, диде җырчы. Шәһәрдә яшәүчеләрнең шулай кар яумады дип сөйләвенә шаккатам инде мин. Ул Мәскәүдә кар яуды ни, яумады ни, кар кирәгән кешеләр кебек. Ярар, бәхет төне җыры белән Айрат Сафин хит парадның беренче эшлеген ачып җибәрә. Карыйк. Кайыннар хаяк икән, сөю белән тулы чак икән. Кайыннардан якты мылтама. Бу бит бәхетне, эзләп бәхетеңне. Юк йоклама егет, йоклама. Kızıga kuz atıp, sandviçler yeri uzatıp, yıldızlardan enerjisi bela. Yigit yana kızıga kuz atıp, sandviçler yeri uzatıp, yıldızlardan enerjisi bela. Kavuşalar parlar, kavuşalar yarlar. Yok bağırım yok bir silgene. Концертлар сезоны тәмамлангач, Ризат һәм Зинрә Рамазановлар тулысынча яңа программа эшләргә, яңа җырлар яздырырга җыена. Татар эстрадасында клиплар буенча ярыш бар дип саныйлардырмы бу Рамазановлар? Белмим. Ләкин алар тагын 2 яңа клип төшерергә планлаштыра. Ял турында бөтенләй дә уйлаган юк, Ризат.
Шул ял итми эшләгәнгә күрә яратам димәсин җыры бүген икенче урынны яулыйдыр да инде. Күбәлек шикелле, күп йөрдең шаяртып, шәшкәдән шәшкәгә мәхәббәт таратып, шәшкәдән шәшкәгә мәхәббәт таратып. Яратам димәсин, җаныма кермәсин. Вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Яратам димәсин, җаныма кермәсин. Вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Күпме җансызларна минутлы хисләрдән, ачы яшьләр тама гаепсез күзләрдән, ачы яшьләр тама гаепсез күзләрдән. Яратам димәсин, җаныма кермәсин. Вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Яратам димәсин, җаныма кермәсин. Вакытлы гына яр булсаң, яныма килмәсин. Ниһаять, музыкаль каймак хит парадының абсолют лидерына да килеп җиттек. Беренче урын Булат Нигъмәтуллинныкы. Гершинның ялларга иң зур планы ул «Яратам сине генә» композициясына клип төшерү. Әле күптән түгел ул Марат Мухин белән берлектә «Кирәкми синең сүзләр» дигән җыр да иҗат иткән. Анысына да бар күңелемне салдым. Тамашачы ышатыр дип уйлыйм, диде Булат. Борчылма, Булат, бөтенесенә булмаса да кайберләренә ышар. Әлегә тамашачы күңелен яулап илгергән «Егрә елларым» клибын карап китик. Ака гомерләр, ага су кебек, үтә яшьлегем, җилкәннәр җигеп. Соңлап булса да кайтасы иде, үткәнне булмый кайтарып инде. Йөгерә елларым, борылып карадым көзен яфрак. Yazda kaman uylarım, yegire yıllarım, Bırılıp karadım küzün yaprak, kıyılsa da yazda kaman uylarım. Үттім мен бірде, өткен ғұмырға, тірілісін туры келді көрілге. Сағыш қапласа, аяз көгімні, шатлық йылмайып, ашты көңілі. Йөгірі йылларым, бұрылып қарадым көзін яфрак. Yazda kaman uylarım. Аңлаугызча, эшләргә һәм тагын бер кат эшләргә. Татар эстрадасы җырчылары нәкъ менә шушы девиз белән яши. Миңа да алардан калышырга ярамый. Сезнең белән саубулашам да, яңа сезонга әзерләнергә чабам. Бүгенгә музыкаль каймак хит парады тәмам. Мин Иркә барыгызга да яхшы яллар, күтәренке кәеф теләп, күрешкәнчә кадәр саубуллашам.